Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без милләт яшәешен яктыртабыз. Хөрмәтле тамашачылар, яллардан соң сезнең белән исән-имин күрешүебезгә, сезгә милләттәшләребез тормышыннан кайбер мизгелләрне җиткерә алуыбызга бик шатбыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шайхразиев Ростовта татарлар белән очрашты. Задача руководства Всемирного конгресса татар поддерживать, где бы татары не жили и в какой форме они не объединялись. Ижауның үзәк мәчетендә халкыбызның узган гасырдагы көн күрешенә, милли киеменә багышланган күргәзмә оештырылды. Бу күргәзмәдә балачак ничек күрсәтергә икән дип fikir yürütkendik, çünkü muzeylerde балаларга кагылышлы әйберләр бик әз сакланган. Татарлар тапшыруы төркеме Азнакай районының Түбән Якый авылында гомер кичерүче 100 яшьлек Таһира Бары кызы Әсәнова янына барып кайтты. Гәдәр аны күп сөйләшмә дигән ибетине килен бик күп сөйләштем. Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбург дәүләт татар драма театры каршында эшләп килгән Сәйяр балалар студиясы премьера тәкъдим итте. Мин бу спектакльдә Алина ролен уйныйм. Бу роль миңа бик ошый, чөнки ул шаян, дәртле һәм характерлы. Әнә шундый җитди, үзенчәлекле видеоязмалар әзерләдек бүген сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Беренче булып Ростов өлкәсенә юл тотыйк. Безнең төшерү төркеме Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шайхразиев җитәкчелегендәге делегация белән бик җаваплы озын сәфәрдә булып кайтты. Иң беренче тукталыш Ростов өлкәсендә булды. Биредә без Ростов өлкәсенең төбәк сәясәте һәм масса күләм коммуникацияләр министры Островский Владимир Александр улы, Ростов өлкәсенең якташлар татар-башкорт мәдәни үзәге иҗтимагый оешмасы идарәсе рәисе Курмакаева Надия Хәйдәр кызы, шулай ук Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасы әгъзасы Батгуддинов Марсель Рәсим улы белән очраштык. Шулай ук татар мәдәни үзәге эшчәнлеге белән дә таныштык. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Үзең турында таныштыр әле, Артур. Старопольский крайларында. Старопольский край, авыл малай Барканчак. Ага. Шикансыздыр инде. Шуннан барабыз мына Луганскига. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без инде Ростов өлкәсендә беренче тапкыр гына түгел. Без хәзер шундый бик җаваплы сәфәр алдында. Ростовтан соң без китәбез Луганскига, Донецкига. Инде бу сәфәрнең әһәмияте ул шушы өлкәләрдә җирлектә яшәүче милләттәшләребезнең хәлен белү һәм әлбәттә инде ярдәм итү. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты зур гына ярдәм машинасы җибәрде. Без инде хәзер Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шайхразиев җитәкчелегендәге делегация белән сәфәргә кузгалдык. Һәм иң мөһиме безнең милләттәшләребезнең хәлен белү. Чөнки без читтә яшәүче татарлар бик мохтаҗ чараларга күрсәтергә. Гомумән Ростов өлкәсендә күпме татар яши бүгенге көндә? Беренче 13 мең татар яши Ростов өлкәсендә. Әмма ләкин без күбрәктер, чөнки барысы да язылмаган террористлар. Ростов шәһәрендә күптән инде татар оешма бик көчле, чөнки безнең дини назаретта 150 елдан артык инде татарлар башкара. Хәзердә менә Ростов шәһәрендә җәмгыять мәчетебездә реконструкция бара, Аллага шөкер, киңәйткәч 4 мең ярым кешесе яр. Бергәләшеп инде эшлибез. Татар теле дәресләре укырбыз, ислам диненең нигезләрен һәр атна малларыбызны укытабыз. Бүгенге очрашуның әһәмияте нидән гыйбарәт?
Кадерле дуслар, бүгенге очрашу инде безнең татар милләтен ныгытуда тагын бер баскыч, тагын бер күтер салу булып тора. Хөкүмәтебез кешеләренә, бөтен дөнья татар конгрессына, Татарстан хөкүмәтенә бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Менә шулай безнең яндан узганда безгә кереп, безгә үзләренең игътибарларын биргәннәр өчен. Хәзер бөтен дөнья татар конгрессы яңа регионнарга баралар. Без дә алар аркылы яңа регионнарда яшәүче татарларыбызга үзләребезнең бүләкләребезне балаларга биреп җибәрәбез. Әйе, безнең юлыбыз бик озын булды. Очкыч белән Минеральные воды шәһәренә төштек. Машиналарга төялеп, Ростов-на-Донуга юл алдык. 500 чакрым чамасы юл узып, очрашуга ашыктык. Чөнки алда Луганск, Донецк халык республикаларына сәфәр чыгасы иде. Ничек кенә булмасын, Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиев эш аралаш булса да, милләттәшләребез белән очрашып алуны кулай күрде. Задача руководства Всемирного конгресса татар поддерживать, где бы татары ни жили и в какой форме они не объединялись. И поэтому, когда говорим Всемирный конгресс татар, в 45 странах мира у нас имеется полностью свои центры. Здесь мы поддерживаем всегда не только помещения, гранты, участие в мероприятиях, информационное поддержка. Лейсена Садреддинова, татарлар, Ростов-на-Дону. Халкыбызның узган гасырдагы көн күрешенә, милли киеменә багышланган күргәзмә һәм осталык дәресләре. Ижауның Үзәк мәчетендә шундый проект гамәлгә ашырыла башлады. Әлеге күргәзмәдә экспонатларның бер өлеше, аерым алганда киемнәр, борынгылар үрнәгендә хәзер тегелгән булса, әби-бабайлардан калган уникаль әйберләр дә бар. Җирле хәбәрчеләребез әлеге күргәзмәдә булды. Аларга сүз бирик. Күргәзмәне беренче булып тамаша кылучылар Ижауның Хөсәен Фәйзхан исемендәге лицей укучылары. Илмир Касимов чәчәкле чаршауны ачарга ашыкмый. Ни өчен капладык дип яшүсмерләрне әңгәмәгә тарта, фикерләрен әйтергә итерә. Бәхәс кыза дөрес җавап та яңгырый. Чаршау татар йортының хатын-кыз өлешен чит күздән саклап торган. Гаилә изге төшенчә, ул кичкенә бер дәүләт кебек. Аны нык итеп саклауга ир белән хатын бердәй җаваплы дип дәвам итә Илмир хәзрәт чаршауны ачып. Гашыйк та була торган шартлар бит аларның һәм инде менә дөрес юнәлеш бирү аларга. Ягъни үзеңә пар сайлаганда нинди сыйфатларга карап сайларга кирәк, гаилә кылганнан соң инде гаилә нык булсын өчен нәрсә эшләргә кирәк, нәрсә нигезендә гаилә кылырга тиеш, һәм ничек ул сакланырга тиеш дигән уй фикерне сеңдереп калырсак хәзер аларга. Минемчә алар аны гомер буе истә тотарлар иде. Күргәзмә күп урын алмаса да, мирас һәм гореф-гадәтләрнең иҗади лабораториясе исемле зур проектның бер өлеше. Илмир Касимов аны татар киемнәрен дә яратып тегүче дизайнер Наталья Ермолина белән 2 ел уйлап, ниятләп килгәннәр һәм мәчеттә тормышка ашырырга уйлаганнар. Ул берничек тә ислам дине безнең кануннарына каршы килми. Без күргәнегезчә biz неләрен, манекеннарын, битләрен дә капладык. Безнең киләчәгебез гомуми рәвештә, ул безнең балаларыбыз кулларында. Элекке киемнәргә килгәндә Илмир Касимов алар турында аеруча яратып сөйли. Әби-бабаларыбыз киемнәре милли, шул ук вакытта шәригать кануннарына да туры килгән ди ул. Иратларның күлмәкләре дә кирәк кадәр узын булган. Ә менә хатын-кыз хаситәсен борынгысы үрнәгендә Илмир Касимов үзе теккән. Күргәзмәдәге һәр экспонат элеккеге татар йортының, татар гаиләсенең аерылгысыз бер өлеше. Барысы да Кистем авылы музееннан. Арада анда гына сакланганнары да бар. Музейларда балаларга кагылышлы әйберләр бик әз сакланган. Һәм инде менә бу әйбер, бу безнең гаиләдә сакланган әйбер, бу безнең Нугла бабам ясап калдырган. Бу шыгыр дип атала, баланы аякта йөргә өйрәтә торган җиһаз. Башта баланы менә бер башына бастырып кулына тоттыралар мондан. Икенче ягыннан инде әтисе монда әби бабай әкертегенә тартып баралар. Бала аның артыннан бара. Лицей кызлары намазлык шигү, хаситә тегү буенча осталык дәресләрендә дә бик теләп катнашалар. Ижау мәчетләре гыйбадәт урыны гына түгел, белем һәм агарту үзәкләре дә. Бүгенге 21 гасырда ул шулай булырга тиеш тә ди Үзәк мәчет имамы Габдрашид Газизуллин. Аларга экскурсияләргә төрле милләт кешеләре килә. Бу күргәзмә дә Рамазан аена кадәр эшләячәк. Ижаудан Назир Нуманов, Фәнзилә Салихова, татарлар. Узакка сузылган авырудан соң Россия Фәннәр академиясе академигы, фән докторы, профессор, СССР һәм Россия дәүләт премияләре лауреаты Ринат Сулейман улы Акчурин вафат.
Танылган кардиохирургка 78 яшь иде. Ул меңләгән кешеләрнең гомерен саклап калган кеше. Аның пациентлары исемлегендә Россиянең элеккеге президенты Борис Ельцин да бар. Күңел тартмыйча хирург булып булмый. Хирург, укытучы, рәссам, пианист, музыкант шырагындагы кебек омтылыш, сәләт кирәк. Ул башка нәрсә белән шөгыльләнә алмый, теләми һәм эшләмәячәк тә. Бу сорау шундый шәхси. Ренат Акчурин тумышы белән Үзбәкстанның Андижан шәһәреннән, татар милләтеннән, Татарстан белән бер кайчан да элемтәләрен өзмәде. Танылган кардиохирург белән хушлашу 9 октябрь сәгать 10-да Академик Мясников исемендәге клиник кардиология институтында булачак. Аны шул ук көнне Мәскәүнең Троекуров зиратында җирләячәкләр. Татарлар тапшыруы Ренат Акчуринның туганнары һәм якыннарының кайгысын уртаклаша. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Татарлар тапшыруы төркеме Азнакай районының Түбән Якый авылында гомер кичерүче 100 яшьлек Тахира Барый кызы Әсәнова янына барып кайтты. Гәрәр аны күп сөйләшмә дигән ибетине килен бик күп сөйләштем. Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбург дәүләт татар драма театры каршында эшләп килгән Сәйяр балалар студиясы премьера тәкъдим итте. Мин бу спектакльдә Алина ролен уйныйм. Бу роль миңа бик ошый, чөнки ул шаян, дәртле һәм характерлы. Өлкәннәр декадасы дәвам итә. Әлбәттә, без әби-бабаларыбызны бәйрәмнәрдә генә түгел, һәр көнне кадерләп яшәргә тиеш. Бүген Татарстанда хезмәт яшеннән олырак булган 935 меңнән артык кеше яши. Бу республика халкының 23%. Бер гасырдан артык яшәүчеләребез дә бар. Алар 233 кеше. Шуларның 209-ы хатын-кыз, 24-е ир затыннан. Татарлар тапшыруы төркеме Азнакай районының Түбән Якый авылында гомер кичерүче Тахира Барый кызы Әсәнова янына барып кайтты. Аңа 100 яшь. 1923 елның 3 ноябрендә дөньяга килгән ул. Ил вакыйгалары, чор авырлыклары да сындырмаган аны. Бүген дә көр күңелле, тирән фикерле. Бер күз белән, бер колак кына бераз бирешә. Булай сәламәтлек Аллага шөкер ди ул. Зарланырга яратмый. 100 яшәр әбидә кунакта Гөлия Садыкова булып кайтты. Гәүдәләре бераз иелә төшкән, таякка таянганнар. Ләкин тормышка булган мәхәббәтләре көчле. Алардагы дәрт әле күп яшьләрне таң калдырырлык. Сокландыргыч, гаҗәп нык буын. Һәрберсенең язмышы китап язарлык. Бер гасырлык тормыш тәҗрибәсе булган Тахира Әсәнова белән аралашкач, без моңа тагын бер кат инандык. Аның очрагында ул китапны берничә бүлектә тәкъдим итәргә булыр иде. Беренчесе яшьлек. Безнең бала чак булмады ди ул. Инде бүген Азнакай районының тарих битләрендә генә билгеле булган. Юкка чыккан авыл куәтле елгада 9 балалы гаиләдә 5нчесе булып дөньяга аваз сала ул. Безнең әти Кызыл армиясе шунда колхозга кирдек, бай булып сиберелдек. Безнең бабай бик эшчән кеше булган, үзе 2 этаж йорт салган. Бик яберләдек бабай аркасында. Колхоздан чыгарылдык, агар чурта әтибез төрмәгә алынды. Төрмәдә үлде. Халык дошманы булып, үзе Кызыл армиясе булып, Совет буласы урнаштыруда йөргән. Дөрес, әтиләре 1956 елда аклана, әмма аннан ни файда? Без аның нахакка рәнҗетелүен булай да белә идек ди ул уфтанып. Бабалары оста тимерче була аларның. 9 баланы әниләре башлы күзле итә. Инде Тахира апаның 18 яшьлек чорына күчик. Матур хыяллар белән яши торган вакыт. Укытта бетердек. Сугышта башланды, укырга китәбез дип йөргәндә, укытучылыкка дип әзерләнеп йөридер инде. Шуннан барсак, Бөгелмә училищесы кабул итә ранниларны, укучыларны түгел, ранниларны. Безгә укырга
Urun kalmadı. Geri koyduk da kolxoz işinde işledik bir yıl. Saban da sürdük, külte de kırttık, ekmek de taşıdık. Şundan bizni Rana'da ateş satları biz bulgan köşelmesi. Bizni çok kızlar Rana'ga. 4 kızı yığında bizim oğuldan. 4'ü bizni de okurga jiberdiler bugülmege. Bitirmiş şunda okudum. Үзенең 40 ел гомерен балаларга белем бирүгә багышлый. Баштангыч сыйныфлар укыта. Ознакай районының Балташ, Әлкәй, Мәлбагыш, Түбән Якый, Кәтем авыллары мәктәпләрендә эшли. Тормышының 3нче бүлеге Түбән Якый авылы егете Агалимҗан белән гаилә корган мизгелләрне үз иченә ала. 24 yıl soğuşta bulgan kişi, 6 mertebelerini bulgan kişi, 2 ayağında da askurtlar gitti, Urgem'de de. O Marmara'sılıkka okugan işi. Gitkençe okugan da indi. Kaçta bu içerisinde ondan 8 yıl olsa ötü presidentleri bulmuşlardı. Uzaklarını yaşayamadığı Barbar'da soğuşları tada bitti. Soğuş yılları zararlandı. Soğuş vaktinde Ministr'den dalgana kişkende onu kişelmişiz. Kamışları arasında bir süt götürgenler. April ayı biter bu. Тупырдап торган 4 балага гомер бирә ул. Шуның берсегенә исән. Üstün bütün tamaktuk o şarap aytıp duralar. Пенсияны күбалам 30-35 мең алам. Менә шулай шөкер итеп яши, сабыр, дугалар тынычландырады. 5 вакыт намазын калдырмый. Сердәшчесе, кудагые Гасима апа да нык терәк һәм иптәш аңа. Бергә яшиләр. Гасима минем күзем дә, аягым да, кулагым да, ди Таһира Әсәнова кудагые турында. 100 яшькә кадәр яшәүнең сире нидән гыйбарәт ул? Үләне шаудадыр. Könü boyuna bir umaç çulpası içip işten gittiğinde keşke şuna ederek kolduradın, koçkaç şunu olsaydın, bitti gitti. İplidiğen nerseni görmedik bir neçe yıl. Evet, sergen. Инде 101 яше белән барса да хәтере бик әйбәт. Һәр вакыйганы еллары, көннәре белән әйтеп бирә. Бүген 9 баладан 2се исән сау. 1936 елгы сеңлесе Ознакайда яши. Һәр беребез тормышта үз урыныбызны таптык. Аллага шөкер ди ул. Allah abi Oznakayны çözü brigadiri булып эшләде. Бәләкәй артиста директор булып эшләде. Апам укытучы булды. Min okutuşu, anan belekeylerimden birisi incinir oldu, okup 2 apayım yaşkiye ulup gitti. Таһира Әсәнова район республика күләмендә дә хөрмәтләнә, йортыннан бер кайчанда кеше üzülми. Үз укучылары һәр чак хәл белешеп тора. Мәктәп укучылары да килә. Бүген аларда кунакта Мәлбагыш авылы мәктәбе директоры иде. Яшәүнең менә сез дә бирдегез бит сирре нәрсәдә? Мин аның әйтергем сире менә безнең балаларда ул. Без балаларны үстерәбез бит. Хәзер менә балалар аларны карыйлар. Мин инде Гамир белән менә Фирүзәгә мин рәхмәт әйтергем. Кем әле үзенең эшләп алган квартираны ташлап, әйме? Андагы тормышны почти тараттылар бит инде алар, әйме? Һәм монда яңа тормышны менә башлап җибәрделәр. Мин рәхмәт аларга. Таһира апаның тормыш китабының иң матур, бизәкле өлеше менә шушыдыр. Әле ул китапның дәвамы бар. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Ознакай районы. Намус ничек хуҗасын эзләгән. Бу Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбург дәүләт татар драма театры каршында эшләп килгән балалар театр студиясенең 2нче спектакле. Әкият Илгиз Зәйниев пьесасы буенча сәхнәләштерелде. Татар драма театры каршында Сәйяр балалар студиясы эшли башлаганына да инде 2нче ел. 30 балага 6 укытучы белем бирә. Остазлары, театр артистлары. Проект нәтиҗәсе премьера. Студияда балаларны тагын ниләргә өйрәтәләр икән? Оренбургтагы хәбәрчеләребез белеште. Сәхнәгә чыгар алдыннан соңга әзерлекләр. Мин бу спектакльдә Алина ролен уйныйм. Бу роль миңа бик охшый, чөнки ул шаян, дәртле һәм характерлы. Мин күптәннән видеолар күрмәдем. Бу
Шәһәр студиясына 2-нче ел йөрим. Миңа бик ошый. Студия 2 ел элек Татарстан Республикасы гранты ярдәме белән ачыла. Бу елны да бәхет яңадан елмайды. Тагы да грант аттык, һәм дә инде шул грант кысаларында без төрле дәресләр үткәрдек балалар белән. Татар теле, актерлык осталыгы, җыр, бию һәм дә сәхнә теле дәресләре үткәрелде. Элиза Якина үзе артист, үзе хореограф, әле төрле чараларда алып баручы да. Балалар студияларында хореограф буларак та тәҗрибәсе бар. Әкиятне алдык, чөнки беренчедән ул әкиятта бик күп урман хайваннары һәм йорт хайваннары. Бу тема балаларга да, олыларга да бик якын. Дәресләре 8-14 яшьлек балалар белән актерлык осталыгы нигезләре, татар телен өйрәнү, татар биюләрен өйрәтү буенча үткәрелә. Студияга башка милләт балалары да йөри. Теләкләре зур булгач, ничектер үзләштерергә дә җиңел. Иң мөһиме инде татар студиясына укырга килгәч, без аларга шундый максат куйдык. Үз татар телене, гырыф-гадәтләренне онытмаска, тагын да үстерергә. Бу актерлык осталыгына өйрәнеп сәхнәгә чыгу мөмкинлеге генә түгел, ә үзе өчен иҗади башлангычны үстерү юлы да. 2023 елны без балалар белән Койрыклар спектаклен куйдык. Ул елдагы балалар бу ел тагын безнең студияга укырга килделәр. Ул балалар хәзерге елдагы балаларга бик тә нык үрнәк. Премьера тулы зал җыйды. Кайберләренә урында табылмады. Шуңа күрә оештыручылар бу спектакльне оренбурларга 2нче тапкыр күрсәтергә карар итәләр. Кечкенә актерлар зур сәхнәгә чыгуга бик шат иде. Студия ачылуны театрда күптәннән көткәннәр иде. Безнең театрда шундый балалар студиясе булсын дип без күптән хыялланып йөри идек. Безнең театрга да бик әйбәт нәрсә каяктан менә шул балалардан бөтенесе булмас билгеле бит. Араларыннан берничәсе генә дә театрда эшлибез, театрда артист буласыбыз килә дип шулай укып, дип безнең театрга килсәләр, безгә бик әйбәт булыр иде. Үзебезнең кадрлар булыр иде. Без бик шуңа өметләнәбез. Сәйяр театр студиясе балалары Әсәкәй районында узган Сабан туенда катнашып спектакльдән үзек күрсәттеләр. Әйдә, намусы турында сыра. Эй, бүре намусы, син кайда? Аның намусы юк. Юк. Мин аңга барырга теләмим. Ничек инде теләмисең? Ул миңа ошамый. Миңа да ошамый. Ни өчен икенен беләсеңме? Чөнки аның намусы юк. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк. Дәүләт театры каршындагы балалар өчен мондый студия зур сәхнәгә чыгу мөмкинлеге белән безнең төбәктә бердән-бер. Фируза Абсалямова, Ринат Абсалямов, Татарлар, Оренбург. Язучы Аяз Гыйләшевнең шундый сүзләре бар. Татар халкы улуг әдәбиятлы, зур мәдәниятле милләт. Аның әдәбият сәнгатен үзләштер, даими кызыксынып бар, өйрән һәм башкаларга да шуны сөйлә, өйрәт. Үзенекен кире каккан, үзен кире каккан. Без әлбәттә Татарстанның халык язучысы Аяз Гыйләшевнең сүзләре белән тулысынча килешәбез. Асылыбызны онытмыйк, милләттәшләр. Безнең тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.